Олдағы сәлемебез Иске Кулатка бистәсенә аша. Бүген үзенең матур туган көнен якташыбыз Каратаева Румия Юнусовна каршылый. Аны ихластан гомер бәйрәме белән тормыш иптәше Рәшит абый, кызы Розалия, кияве Рамил, оныклары Илназ һәм Азалия котлыйлар. Шулай ук бу теләкләргә кызлары Руфия һәм Гөлсинә гаиләләре белән кушылалар. Һәр балага үз әнисе кадерле була диләр. Менә инде безнең ишендә әниебез иң матуры, иң акыллысы, иң тырышы, иң уңганы, иң сабыры булып тора. Әниебез безнең өчен яшәүче гынагы. Ул безнең шул кадәр сабыр. Ул бары тик бер ялгыз дип әйтергә була безне, 3 баласын төннәрен йокламыйча, кайгыртып, авырлык белән үстергән фәрештә. Инде бездән башка ул һаман да минем балаларымны карый әле. Без эштә булган чакта аларга әни дә, әти дә була ала. Хәзердә барыбыз да үсеп җитсәк тә, ул һаман безнең өчен янып яши. Әниебез, без синең туган көнеңдә күз яшьләреңне киптерер идек. Рәхмәт сиңа, кадерлебез, бар җылыңны безгә бүләк иткәнең өчен. Син безнең олы хәрефтән фәрештәбез. Раббым синең картлык көннәреңне тыныч итсен. Без дә сиңа үз чиратыбыздан бары тик тынычлык китереп яшәргә ышандырабыз. Җитәр, хәзер дөнья кума, әзрәк ял итеп, үзең өчен яшә. Без сине үлеп яратабыз һәм алдыңда бар яхшылыгың өчен түбән генә башыбызны иябез. Бүген бездә нинди бәйрәм? Туган көне әнинең. Бу дөньяда иң кадерле, якын кешем минем. Балаларга көне-төне яшиләр сөенешеп, шатлыкларны уртаклашып, кайгыларны бүлешеп. Бу дөньяда иң кадерле кешем син безнең әни. Яныбызда булган чакта кирәк түгел әллә ни. Синең пешергән ризыклар дөньяда иң тәмлесе. Синең янда узган көннәр бар көннәрдән ямьлесе. Кулларыңнан гөлләр тама. Син уңганнар уңганы. Һәрбер эшне күңел биреп ихлас эшли торганы. Бүген әни туган көнең. Зурлап бәйрәм итәбез. Бөтенебез шын күңелдән сине тәбрик итәбез. Иң кирәге сәламәтлек, саулыктан айырмасын. Картлык көннәрендә Ходай имансыз калдырмасын. Син булганда җаныбыз тыныч. Синең белән бик рәхәт. Барысы өчен әни сиңа зур рәхмәт. Кадерле Румия Юнусовна, балаларыгыз сайлаган җыр тапшыруыбызны дәвам итәр. Сезгә без бары бәхетләр теләп калабыз. Шатлыгымнан күзгә яшьләр тулыган. Рәхмәтле без сиңа мәңгегә. Әни синең җылы карашларың, бәхәр чак бөтен кайгыдан. Кочагыңда безне син
çok yılmayı Günlerde yanda seni bulğanığa Barısın ne şatlık kuvanu Elisinin jılı qarışların Ne vakır şok bütün koyğıdan Qışağında bizni sen isterdin Barısında küredeli balgan Eni bağırın Rumiya Yunusovna, sizga o'zining жылы tilaklarin bugun shulay qudashag'iz Elfiya Ristamovna Zilinkovada g'aylasi bilan yetkirashak. Qudog'i bizning oltin kishi deb yoza boshlagan ul chin ma'nosida iliq harfdan xotin qiz. Obuyima shunday qaynona ilakkanina men bek shod. Ular gil do'st bo'lib yashaylar. Qo'yshangina borma. Rumiya opaning oshi pishgan, tog'ini qirgan, shayi qaynagan. Ул артык ашык күңелле, кунакчыл кеше. Кудагый, матур туган көнең белән ихлас күңелдән котлыйбыз. Исәнлектә, саулыкта, балалар, оныклар җылысына күмелеп, бары шатлыклар кичереп яшәргә насыйплар кылсын. Биргән гомереңә Раббым үзе көч-куәт, бәхет, шатлык истәсен. Кудагыйның туган көне, аны котларга килдек. Бүген бәхет истәр өчен шигырьләр языйк дидек. Теләгебез матур картлык, ансынлык кирәк булыр. Бүген табының артына бар дус, туганнар тулыр. Без дә читтә калмас булып җыябыз теләк бәйләм. Шул мәгънәсендә гаиләдә Руния апа бәйрәм. Син елмайсаң, җанга рәхәт, балаларың шатлана. Тавышыңны ишеткәчтән киявең канатлана. Бар туганга, дусларыңа җитә җылын кочагың. Бергә тату булып яшәргә язсын тагын. Кадерле Руния апа, кудашагыз Элфия гаиләсе белән юллаган бар теләкләр чынлашсын. Аның музыкаль күчтәнәшен сезгә юллыйбыз. Ömür beyramına yıllık ömrün uzun bulasın. Her günü beyram biterlik paralesini de buysun. Gün ışığıştan kıyaşığa kışıp sine nurları Kışa kışa yaktırdalar sin yaşısı yıllarını. Gün ışığıştan kıyaşığa kışıp sine nurları Kışa kışa yaktırdalar sin yaşısı yıllarını. Buysun derse o akıllıda Jellemegen hışkıday Bu bulgavır zamanada İşlerin varsın oğay Gün ışığıştan kıyaşığa Kışıp sine nurları Kışa kışa yaktırdalar Sin yaşısı yıllarını Gün ışığıştan kıyaşığa Kışıp sine nurları Kışa kışa yaktırdalar Sin yaşısı yıllarını. Dost işlerin, tuğanların şatlanıp ala dilge Yaşa şulay soklandırıp örnek bulup her kimige Işığıştan kıyaşığa kışıp sine nurları Kışa kışa yaktırdalar sin yaşısı yıllarını. Gün ışığıştan
yaşığa kışıp sine nurları Kışa kışa yaktırtalar sin yaşesi yıllarını Gün şığıştan yaşığa kışıp sine nurları Kışa kışa yaktırtalar sin yaşesi yıllarını Kışa kışa yaktırtalar sin yaşesi yıllarını Sin yaşesi yıllarını